Юллар, юллар, инде ничә еллар дип җырлана иде бер җырда, элек бу җирләргә халык ничек агылган, нәкъ менә агылган. Чөнки төп юллар ул да булса су юллары, елгалар буйлап булган. Без хәзерге вакытта Киров өлкәсенең иң көньягында һәм Татарстанның төньягында дип белерсез. Шын елгасы буенда урнашкан Түбән Шин авылында. Шин, Сөн төрки телләрдән елга дип тәрҗемә ителә. Беренче күченеп килүләр Казан ханлыгы алынгач күзәтелә. Аңа хәтле Нокраатның бу тарафында марилар тора, аръягында удмуртлар яши. Түбән Шин авылы тарихы моннан ерак булмаган Тыллы дигән авыл белән бәйле. Берничә гаилә Шин буена нәкъ шул авылдан күчеп утырган дип беләбез. Ермак узган, Вятка елгасы буйлап күтәрелгән Ермак Себергә барышлай. Bir yılını Ижевск университетından студентлар килделәр. Бездә bir отнамында кундылар. Олар казу эшләре алып бардылар. Һәм Ермакның туктаган урынын таптылар. Анда күмерләр, шүлмәк ватыклары, пәкеләр таптылар. И менә моннан Ермак узган. Так что менә безнең Түбән Шин авылы Киров өлкәсенең иң данлыклы урыннарыннан берсе. Светлана апа Шин авылы турында күп мәгълүмат туплый. Күп хатирәләрне яшь чагында ук әбиләрдән язып ала. Күбрәк ул истәлекләр революциягә кадәр һәм колхозлашу елларını карый. Фоторәсемнәр булуы чын-чынлап тарихи байлык. Колхозлашу еллары башлана. Мында җибәрәләр 3 авылга да 25 тысячникларны җибәрәләр. 25 мең кеше җибәрелә колхозлар оештырылырга. Монда килә Кирсанов Иван Иванович дигән кеше. Ул монда безнең активларны менә Галимуллин Хаким, Фархетдинов Зайнагытдин, шундый актив Фасихов Фархи актив кешеләрне җыеп колхоз оештыралар. 31 елны Красный Шахтер дигән колхоз барлыкка килә. Беренче председатель Фархетдин абый, Зайнагытдинов Ни өчен Кызыл Шахтер? Мин аны бик узак эзләдем, чөнки ул вакытта кыш көне монда эш булмый һәм халыкның күпчелеге ирләр шахтага китә торган булалар. Төрле Уралга, Магнитогорскига и менә шуңа күрә Кызыл Шахтер колхозы дип атала инде. Элек-электән шинлеләр җиргә якын була. Һәр кемгә сәүдәгәр булырга димәгән. Күбрәк үзләре җитештереп сатканнар. Җитештерү дигәндә Түбән Шиндә Илгиз абый Хисмәтов бар. Фермер өчен кар төште дә эш бетте дигән сүз түгел әле. Техника ремонтлана, ашлык тарттырыла һәм башкалар. Илгиз абый, нәрсәгә һаман шуның белән шөгыльләнәсез? Нәрсә бирә, ни өчен бу? Бу ширме, бу нәрсә бу? Бу шир дип әйтсәң дә була инде, бу настоящий. Әйтәм, элек пилорамада булганда безнең ял да итәдер, акча да буладыр. Хәзер сельское хозяйствога кирип киттек. 9 кеше бүген көндә мин официаль эшли. Моннан соң бүтән теге авылда администрациядән башка, теге котельнәрдән башка бүтән эштә юк дип әйтергә була. 9 кеше миндә эшли бүген көндә. 9 кешене эш белән тәэмин итәм. Зарплатасы һәр вакытында бирелә. Ничәдә уянасыз? Төрлечә була инде. Җәйкәне 6 яртыларда хәзер әзрәк җыклыйбыз инде. Ятып та тормыйбыз дип кайбер. Ятып та тормыйбыз. Андышларда бу. Кайбер кешеләр җиңел дип уйлый бит. Керәсең дә эшлисең. Юк, ул җир эше бик авыр эш. Шуның өчен эшләргә кирәк, тырышырга кирәк. Тарга карасак, монда Нокраат буйларында татарлар, булгарлар 10 гасырда барлыкка килә дип билгеле. Моңа хәтле монда күбрәк удмуртлар һәм марилар яши. Булгарлар Иделне, Шулманны үз куллары астында тоткач, әкрен генә инде Мамадыш районында Шулманга койган Нокраат буйлап та искә менә башлыйлар. Монда ул вакытта урманнар гына була, юллар булмый, шуңа күрә бөтен юл нәкъ менә Нокраат елгасы буйлап бара да инде. Әлбәттә, сәүдә юллары, елгалар буйлап баргач, әлеге елгалар тирәсендә кичкенә генә шәһәрчекләр, заставалар үсеп чыга. Һәм менә шулай иттереп, марилар, удмуртлар алар күбрәк юллардан
эштәрәк, урманнардарак яшәсәләр, татарлар киресенчә, алар юлларның өстендә, сәүдә юллары булган җирләргә ыргылалар. Шуңа күрә дә инде татарлар әлеге регионда аеруча сәүдәгә маһир оста булып чыгалар да. Бай кешеләр күп була шул 19-20 гасырларда. Ул вакытта бөтен байлар диярлек сәүдә сәбәпле байый әлбәттә. Лебедев атлы сәүдәгәр исеме килеп җиткән безнең көнгә. Тагын бер сәүдәгәр белән бәйле бер утрау атамасы да калган. Аның тарихы да бик мавыктыргыч. Хакмы, уйдырмамы икәнен үзегез хәл итәрсез. Менә халыкның күпчелеге шул причалда эшли. И баржаның берсе комга утыра. Бик зур баржа була ул, этеп бара торган инде. Ашлык төягән баржа була. Ашлыгып төягән баржа утыра комга, аны берничек тә селкетә алмыйлар. И баржаны ашлыгын бушаталар, баржа шунда кала. Менә безнең как раз менә монда эшен турында Бәләкин дигән утрау бар. Картларның сөйләве буенча шул баржаның утырган җире. Соңыннан гасырлар буе ком килеп, ком утырып, баржа кала оста. Бәләкин дигән утрау. Авыл халкы сәүдәгәрләр акчасына эш мәчет салына. Шуларның берсе бүгенге көндә дә сакланган. Бу Киров өлкәсенең иң иске мәчетләренең берсе. Әлеге мәчеттә гарәп телендә яки иске яңа имлә белән язылган китаплар саклана. Гәрчә укый белсәм дә, хәреф чүпләп утырырга вакыт кына юк иде. Ниндирәк китаплар икәнен генә абайларга өлгердем. Аладыр. Менә сезгә мөхтәрәм җәмәгать аңлатып китәм, өлкән яшьтәге әби бабайлар бәлки аңлыйдыр да. Менә монда Коръәнгә игътибар итсәк, Коръәнне уңайлы уку өчен анда хәрәкәләр бар. Ягъни бу сузык хәрефләр у һәм и. Менә 3 сузык хәреф бар. Каршысында килгән хәрефкә карата ул инде үйттереп укылырга мөмкин, әйттереп укылырга мөмкин. Һәм менә халкыбызның гыйлемлеге дигәннән гарәп телендә гадәттә гарәп кешесе ул хәрәкәләрсез дә, әләрсез, иләрсез, уларсыз да рәхәтләнеп укый. Ягъни мәсәлән без менә бу дини китапларга, дугалыкларга игътибар итсәк, монда хәрәкәләр язылмаган. Гарәп телен белмәгән кеше хәрәкәсез укый алмый, дөрес укый алмый. Чөнки ул анда белми. Истә булса була, аста булса и була, булырга мөмкин. Безнең ата-бабаларыбыз хәрәкәсез укыган гарәп телендәге текстларны. Менә шул. Һәм инде менә монда китаплар Коръәннән тыш, мин аларны аерым җыеп куйдым. Менә монда кагыйдәләр, гарәп теле кагыйдәләре, башка кагыйдәләр, дөньяви ниндидер тәгълиматлар язылган һәм алар бөтенесе хәрәкәсез язылган. Укый алганнар бит, булган бит. Аллаға шүкір, бүгінгі күнде жұмғаларға 20-25 кіші йөрий. Аллаға шүкір. 5 вақыт намаз бүгінгі күн оқибыз. Менә әлі көптен төгіне газ кірттік. Аллаға шүкір әрімен аршы ұтымылы яққан едік. Биыл Аллаға шүкір менә газ кірттік жылы мәчетібіз. Аллаға шүкір. Бүгінгі күнде, иншалла, ауыл халқы бегейбет болышалар, мәчетлері болышып тұралар. Ауыл халқы Гадәти обзор. Мәчет башына мендек. Хәзер манарага чыгабыз. Манарада никтер шундый халкыбызда киң таралган гыйбарә искә төште. Без татарлар шундый сүзне яратабыз. Аллага тапшырдык дип әйтәбез. Кай очракта әйтеләсең бу? Бу Берәр эш ниятләгәч, инде ул эшнең уңышлы булып чыксын өчен бөтен сәбәпләрен кылгач, менә шул очракта татарларның теленә кирип калган Аллага тапшырдык дигән сүз. Ягъни без үз кулыбыздан килгән бөтен эшне эшләдек инде. Хәзер әлеге эшебезне Аллага тапшырабыз. Кыяктан мәчетнең биеклегенә гаҗәпсенеп, ни өчен шулай биек микән, югары күтәрделәр микән дип кирип карасак, безнең мәчетебез менә шундый бүрәнәләрдә утыра икән.
нигезгә таш җәелә, аннары бүрәнәләр һәм менә әлеге бүрәнәләр үз ролен инде 170 елдан артык үти, әле тагын бик озак еллар үтәр дип ышанып калабыз. Элек функцияләр үтәгән әлеге биналар, саклау функцияләре, ашлык та саклаганнар, башка продуктлар да саклаганнар. Чөнки кышлар бездә салкын килә. Без бит төбенә төшә торган халык. Мәчетнең 2 гасыр тирәсе торуының сыры да монда булган икән. 170 ел эчендә бер чирегән бүрәнә юк. Димәк, мәчеттә дөрес һава әйләнеше дигән сүз. Татар телендә шундый сүз бар: "Эй, капкадан башлана" дигән. Һәм аңлыйсың, чөнки капкалар эй формасында ясалган. Монда шундый кыйыклар бар, түбәләр бар һәм менә шундыйрак матур бизәлгән капкалар. Шул исәптән наличниклар, тәрәз наличниклар, йөзлекләр, алар һәр өйдә диярлек очрый. Монда иске өйләр дә бар, ләкин Түбәншин авылына хас булган тагын бер төр бар. Ул да булса өйләр иске, ләкин алар яңартылган, алар тышланган һәм инде аларга матур иттереп менә шулай заманча итеп колайлардан төрле төсләргә буяп, милли бизәкләр белән тәрәз йөзлекләре ясап куялар, наличниклар ясап куялар. Менә монда карасак та, менә монда карасак та, һәм хәтта менә монда карасак та бөтен җирдә шундый милли бизәкләр белән менә урам буйлап атлап барасың һәм рәхәтләнеп, теге өйләргә карап, бөтен яктан теге миллилек белән чылганып аласың кебек. Нократ буйлары матур булгач, кеше дә үз тормышын бизәргә тырыша. Кызганыч, без әле үзебезнекенең һаман бәясен төшерәбез. Эшебезне дә, җырларыбызны да, ядкәрләребезне дә әле тиешле дәрәҗәдә күрсәтә белмибез. Тик асыл таш барыбер ялтырый инде ул. Түбәншин дигән асыл таш белән сокланып, күзләребезне камаштыра юлга җыенабыз. Татарстанның очында, иң төньягында булса да, инде Киров өлкәсенең иң көньягында урнашкан Түбәншин авылы, дөресен генә әйткәндә, менә бу сүзләремә дәлил булып, монда кояш та никтер яктырак, яктыртасыман, кешеләрнең дә йөзләре көләч, аларның капкалары да, тәрәзләре дә көлеп тора һәм күңелләре дә ачык. Менә шулай капкаларны, авыл капкаларын сезгә ача-ача юлларыбызны дәвам итәбез һәм әлегә сезгә сау булыгыз дип торабыз. Исән сау булыгыз, милләттәшләр.